Уразада булган вакытта инде без уразабызны файдалы иттереп үткәрергә тиешлебез. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә уразаларыбыз инде кыш айларына туры килә, елның елы кыскара бара, шундый рәхәт, җайлы, уңайлы вакытларга керешәбез. Әмма ләкин инде иртә торып, сәхәр вакыты шунда бетә, шунда ризыгымны капкаладым да, ашадым да, эчтем дә, шуның белән көнемне инде йоклап үткәрсәм, әгәр дә буш гамәлләр белән үткәрәм икән, телефонда үткәрә икән, кеше телевизор каршында үткәрә икән, файдасыз гамәлләргә, хәтта гынахлы гамәлләр белән инде бутап үткәрә икән, әлбәттә бу уразаның бәрәкәте бик азая, кардәшләрем. Уразаның да олуг булган максаты, олуг булган тәрбия бирү, хәле бездән килгәнчә. Әлбәттә кеше арый да, сусый да, гадәти булган тормыш халәте аның үзгәрә, уңайсыз, әмма ләкин менә шул тырышлыгыбыз да Раббыбыз Аллаһ каршында бәрәкәт, Аллаһ Раббыбыз каршында олуг дәрәҗәле гамәл булып тора. Ягъни бу Рамазан шәрифнең дә әлхәмдүлилләһ тулаем тоташтан карасак, Аллаһ тәбәрәкә ва тәала кылган мустахаб, сөннәт гамәлләребезгә бу айда фарызның әҗрен, хәсәнәтен язып куя. Аллаһ тәбәрәкә ва тәала рәхмәте илә әгәр дә фарыз гамәлләрне башкарабыз икән, 70 фарызның әҗрләрен, хәсәнәтләрен язып куя. Ягъни шайтаннар быгауланган. Ягъни бу Рамазанның үзенә күрә инде атмосферасы, мөхите бик күркәм, сәгадәт, күркәмлек, хәерлек, Аллаһ йорты мәчет белән бәйле. Таравих намазларына йөрибез, ифтарларда катнашабыз, якыннарыбызны ифтарларга чакырабыз. Әлхәмдүлилләһ, садакатлар, игелекләр, изгелекләр, кадер кичәләрен эзлибез. Шуңа да әлбәттә бик нык игътибар итәргә кирәк. Ушбу көнебез ничек уза, төнебез ничек уза Рамазанның. Әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзләрен искә төшереп булсак, үкенеч булсын шул кешегә, әгәр дә Рамазан айы килеп тә хата кимчелекләре гафу кылынмаса дип. Әгәр дә Рамазан айы узып та адәм баласының тормышында, хаятында уңай якка үзгәреш булмаса, галимнәребез дә әйтә, бу инде ишарә булып тора, билге булып тора, Аллаһ тәбәрәкә ва тәала бәлкем Рамазаныңнан да кабул кылмагандыр дип. Бәлкем язылгандыр. Фарзын да үтәгәнсең, иртәгәнгә таңнан, сәхәрдән алып ифтарга хәтле ашамагансың да, эчмәгәнсең дә, фарзларын да үтәгәнсең, әмма ләкин гадәти булган максутын ушбу уразалы көнеңне югалтасың икән, Раббыбыз Аллаһ каршында шуның бәрәкәте китә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә шулай ук Раббул Гиззаның әйткән сүзләрен китерә. Аллаһ тәбәрәкә ва тәала әйтә: "Минем хаҗәтем юк, әгәр дә бәндәм уразасында ялганласа, яман, начар, хәерсез гамәлләр кылса, гайбәтен сөйләсә, ягъни мондый уразаларда Раббул Гиззаның хаҗәте юк. Аллаһ тәбәрәкә ва тәала фарыз иткән, әмма ләкин бу гамәлләр өчен җавап бирәсе бар. Һәм дә бик зур куркыныч, кардәшләрем, әгәр дә кемнең дә намусына тиеп, ушбу уразаларны кыямәт көнендә шул кешегә бирәсе булса, Аллаһ тәбәрәкә ва тәала имин кылса иде, сакласа иде, хәерсез, начар гамәлләрдән Рамазан аенда да, Рамазаннан тыш булган айларда да."